Бу дөньяның кызыктырып гынахка этәрә торган гамәлләре бик күп. Моны бигрәк тә Рамазан аенда айрыша сизәсең. Һәм шушы көннәрдә күңелемә бер уй килде. Әгәр дә син дин әһле икән, һәм бу дөньяда үзеңне ничек итеп тотарга һәм нинди кануннар белән яшәргә тиешлегеңне белә торып, һәм шушы гамәлләргә ничек бирешмичә яшәргә. Безнең тапшыруда дин әһелләре вакыт-вакыт кунакта булып торалар. Бу сорауны бер дә биргәнем юк иде. Һәм бүген безнең кунагыбыз янәдән дин әһле, бик тә хөрмәтле шәхес, һәм әлеге һәм башка сорауларга әйдәгез бергәләп җавап эзлик әле. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сезнең белән күрешүебезгә бик шатбыз. Бүген безнең кунагыбыз бик тә мөхтәрәм шәхес. Татарстан Җәмгыяте мөселманнарының Диния нәзарәте мөфтие беренче урынбасары, Кол Шариф мәчете имамы Илфар хәзрәт Хәсәнов. Исәнмесез? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Шуңа да менә шушы сорау, тапшыру башында әйтеп иткән сорау, һәр вакытта минем күңелемә килә, ләкин ничектер бирелмичә кала, шушы сораудан башлыйм әле. Чөнки бу дөньяның чыннан да гынахка этәрә торган кызыктыргыч гамәлләре бик күп. Дин әһле булгач, син бигрәк тә җаваплы, әлбәттә. Чөнки белә торып, бәлкем кемдер белмичә кылырга мөмкин кайбер гынахларны, белеп һәм белмичә кылган дип әйтәбез бит инде. Белә торып, үзеңне ниндидер бер кысаларда туру авырмы ул? Беләсезме? Иман, ышану бар. Аллаһ Тәгаләгә ышану. Biz barыбыз да адәм балалары. Хаталану һәр барчаларыбызга да хас. Имаммы ул, ади кешеме ул, әйме? Без адәм балалары бит инде дөньяда. Гынахсыз фақат Аллаһ Раббыбызның рәсүлләре, аның илчеләре генә гынахсыз булган. Шуңа күрә хаталану ул барыбызга да хас, пәйгамбәребез дә әйтә бит. Кешеләр алар барысы да хаталанучан. Әмма алар арасындагы иң хәерлеләре тәүбә кыла белүчеләр диде. Ягъни гафу үтенә алучылар, гынаһларын таный алучылар. Иман әһле Аллаһның барлыгына, берлегенә инанучы, әлбәттә ул Аллаһ Раббыбызның әмерләреннән чыкмаска тырыша. Ләкин без дөньяда яшибез. Антылып китергә мөмкин, бәндәчлегебез бар, шулай бит инде. Менә шул вакытта иң мөһим кеше үзенең ялгышын, хаталануын таный белергә тиеш, кабул итә белергә тиеш. Кабул итеп Аллаһ Раббыбызга тәүбә кылырга тиешле, иншалла. Шул вакытта күңелгә тынычлык килә бирниллаһи тааля. Һәм инде безнең халкыбызда әйтә торган сүз бар бит инде, һәрбер кешедән мулланы ясап була, һәрбер мулладан кешене ясап булмый инде дип, Алла сакласын. Бу теге мәзәк әлбәттә, әмма нәрсә әйтергә телим. Без адәм балалары, шуңа күрә син дөньяда яшәгәндә ул хаталанасың, әмма шушы вакытта менә Аллаһның әмерләре ярдәмгә килә. Газап, әйеме, кисәтү Раббыбызның. Ул да булса, мәсәлән, кемгә зарар килә, ул гынах кылдың икән, хаталандың икән, беренче кемгә аның зарары, зыяны? Әлбәттә үзеңә. Һәм пәйгамбәребез дә әйтә бит инде, кылган ялгышлыкларыгыз, гынаһларыгыз аркасында башыгызга, шушы җилкәләрегезгә бәләләр, хәсрәтләр, кайгылар килер. Әмма шуны гынаһларыгызны, хата кимчелекләрегезне танып, кабул итә белеп, кабул итеп, Аллаһ Раббыбызга ялварсагыз, Аллаһ Тәгалә кабул итсә, гынаһларыгыз да китә, һәм алар артыннан бәлә, хәсрәт, кайгылар да китәчәк дип безне сөендерде. Тагын бер мәртәбә кабатлыйм, без кешеләр, адәм балалары, ләкин үзебезне менә шушы Раббыбызның кануныннан чыгармаска тырышабыз. Күзебез бар, телебез бар. Гайбәткә дә киреп китәбез ихтимал. Кирәкмәгән нәрсәгә дә күз салуыбыз ихтимал. Кайчакта обстоятельства дигән әйберләр дә мәҗбүр итә бит әле. Әлбәттә, шуңа күрә менә шуларны карап, әйме үзебезне тырышабыз инде шушы Раббыбызның кануннарына тәңгәл китергә, туры китерергә. Бик тә кызык, чөнки кешедә бит әле тәкәбберлек дигән әйбер дә бар, горурлык дигән әйбер дә бар. Кайбер кешеләр үзләренең гынаһлы яисә гаибе булса да, барыбер кемнедер гаепле итеп калдыру яклы. Һәм менә шушы үзен-үзе ярату китерә микән ул шушы әйбергә? Тәкәбберлек, үз гаибен башкалар өстенә әйләндереп калдыру, үзенең гаибен танымау.
Кеше бит ул һәр вакытта да үзен акларга тырыша. Менә әле әйтеп киттегез бит, кеше үзен ярата ди. Әйе. Үзен яраткачтын ул үзен акларга тырыша һәр вакытта да. Гаибне үзеннән күрергә теләмичә, якыннардан, тирә-юньнән, күршеләрдән, таныш-белешләрдән эзли башлый. Ул бик хәтәр нәрсә инде. Хәтта менә бер араларыбызда була шундый кешеләр намаз укый. Уразасында тота. Әмма шуңа карамастан намаз уку белән бер рәттән әймә әйтеп куя. Миңа җәннәт булмыйча, кешенең хакына кермәдем, кешенекен урламадым, башкаларны рәнҗетмәдем. Миңа җәннәт булмыйча, кемгә җәннәт булсын инде дип. Менә шушы сүзе белән ул гынаһлы булды да инде. Тәкәбберлек, минлек, масаю ул кешеләрдә тискәре сыйфат. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең сыйфаты фақат Аллаһ Раббыбыз гына бөек. Әл-кибр әкбәр дип әйтәбез, иң бөек. Тәкәбберлек дигәнсе шул кибр дигән мәгънәдә, әкбәр дигән мәгънәдә, кабура дигән фигыльләрдән алынган бит инде гарәп теленнән әйме. Ягъни бөеклек Аллаһка гына хас. Ләкин әгәр дә адәм баласында менә шушы тәкәбберлек, масаю, минлек, үзен башкалардан өстен кую була икән, бу бәндә юкка чыгачак. Бу бәндә рухи яктан юкка чыгачак. Һәм аның ахыры хәерле булмас, Алла сакласын. Шуңа күрә безнең динебез өнди чакыра. Син үзеңне кешеләрдән өстен куйма. Ләкин түбәнчелек дигән сүзендә дөрес аңларга кирәк. Өстен куярга ярамый, ләкин түбәнсендә ярамый. Әмма ихтирам итәргә кирәк кешене. Хөрмәт итәргә кирәк кешене. Ләкин теге син кем дә мин кем, бу әлбәттә бик зур гынаһлардан, ислам динендә зур гынаһлардан. Шуңа күрә безнең динебездә, ислам динендә хадисләр өйрәнәбез, пәйгамбәребезнең хадисләрен андай әйтелде бит инде. Әгәр дә берәүнең калбында, җанында гәршиш ырлыгы кадәр бераз гына булса да тәкәбберлек булса, ул кеше җәннәтнең исендә тоймас дип безне кисәтте. Бик әһәмиятле сүз. Ә без бит бу дөньяда яшәгәндә нишлибез? Кешенең кыяфәтенә карыйбыз, киеменә карыйбыз. Бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре сахабалары белән утырганда янәшәсеннән бик матур киенгән бер затлы бер бай алар янәшәсеннән узып китә. Һәм Пәйгамбәрбез сорый: "Менә бу кеше турында нәрсә әйтә аласыз?" ди. Һәм инде сахабалар әйтәләр: "Я Расулалла, әгәр дә бу өйләнергә теләсә, моңа һичшиксез ата белән ана үзенең кызын бирәчәк инде хатынлыкка. Әгәр дә кемдә булса якларга кирәк булса, һичшиксез аның сүзен ишетәчәкләр, аның сүзе ишетелер" диделәр. Пәйгамбәрбез дәшмәде. Бераз вакыт уза да икенче бер кеше узып китә. Фақир, мохтаҗ, начар киенгән кеше. Ә менә бу кеше турында нәрсә әйтә аласыз ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шу сорауны бирә. Һәм сахабалар: "Юк, бу кешегә әгәр дә кысрарга барса, кызын да бирмәячәкләр, чөнки ул фақир, мохтаҗ, сүзе дә теге кабул ителмәс, әй шаһид." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә шушы икенче кеше ди. Мең кешегә караганда да күпкә хәерлерәк Аллаһ каршысында диде. Ягъни, шуның белән Пәйгамбәрбез әйтергә теләде: "Алданмагыз. Кешенең тышкы кыяфәтенә, рәвешенә карамагыз, байлыгына карамагыз" дип әйтергә теләде. Шуңа күрә без бик игътибарлы булырга тиешлебез. Дөньяда яшәгәндә дә әйме башкалардан үзебезне өстән куймаска һәм башкаларында кимсетмәскә һәм ялгыш фикер йөртергә дә ашыгырга ярамый безгә. Матур итеп үзенең кешелеклеген белән аралашырга, матур гына муамәлә кырырга кирәк. Кем булуына карамастан. Менә мин сезне тыңлап утырам, шул хәтлек тирән, гыйлемле хәзрәт, сез шундый фигыльләрен әйтеп гарәпчә. Гомумән шул дингә мәхәббәт тарту ул гаиләдән киләме? Бала чактан сез менә кичкенәдән намазда үстегезме? Алланың биргәненә шөкер. Безнең гаиләбез гади эшчеләр гаиләсе. Сез кайсы яктан? Камы тамагыннан чыгышым белән Алланың биргәненә шөкер 97 елдан шуннан 97 елдан чыгып китәргә мәҗбүр булдым. Мәдрәсәгә укырга Казанга килдем. Беләсезме, Дәванимнән килде. Дәвани дип әйтәбез бит. Аллаһ әни, теге зур әни дигән мәгънәдә дәв бит инде. Әти белән әнием эштә булдылар. Чөнки 4 баланы тәэмин итәргә кирәк. 4нче балабыз безнең авыру. Аллаһ Тәгалә менә шундый сынавыбыз булды. Шушы бал энекәш сеңлекәш була миндә сезгә кем? Энем була. 4нче энекәшем, хәзер аңа 26 яшь. Алланың биргәненә шөкер, әтиемә бик зур рәхмәт. Әтием бик тәрбияле, бик карый.
Бүгенге көндә инде. Бүгенге көндә. Ләкин менә шушы юлга басуыма сәбәпче әлбәттә минем әниемнең әнисе Дәванием булды, Галия Дәванием. Аны да Аллаһ Тәгалә бик каты сынады. 5 бала белән ул тол булып кала. Дәвати безне тегермәннең моторы ышкынып китеп башын жарып, шуның белән халак була. Иң кечкенә балага 8 яшь була. Әйме, шушы Дәваниемне фақат дин генә коткарып кала алды. Әтигезнең әнисе була инде бу. Әниемнең әнисе. Дәванием бик дини булды безнең, Аллаһка шөкер, һәм Дәваниебездә шул ул бөтен кешеләрдә шулайдыр инде. Әйме, теге борынгы китаплар саргайган, теге шундый матур язылган бит инде, бастырылган, теге безгә ул вакытта әле билгеле булмаган, гаҗәйп булган хәрефләр белән бастырылган китаплар бит инде борынгы бик сәер, бик шундый теге бер мөгъҗизалы булып тоела иде. Менә шушы Дәваниебезнең китапларын карау, аның тәһарәт алулары, ул да булса намаз тәһарәтенә кумганга су салулары, шулай ук теге намазлыкларын җәеп, матур киемнәрен, чиста киемнәрен киюләре, менә шул йогынты ясады, шул тәэсир булды Дәваниемнең. Балачактан менә күңелгә керә. Димәк, менә шушы балачактан, әгәр дә син балаларың алдында намаз укып, шушы китапларны укып яшисең икән, балаларның күңеленә орлык салына, шулай бит. Һичшиксез, әти белән әнигә бала ошарга тырыша. Шулай үрнәк, иң беренче үрнәк әлбәттә гаиләдән килә. Һәм шушы, димәк, сез инде мәктәп яшеннән үк дин белән кызыксынып үстегез һәм мәдрәсәгә Казанга килдегез, шулаймы? Ничә яшьтә идегез сез, нинди мәдрәсәгә килдегез? 17 яшьтә идем, Солтания мәдрәсәсенә Казанга килдем. Ул вакытта безнең имамыбыз да, ректорыбыз да Камил хәзрәт бик чантай иде. Солтания мәдрәсәсендә мин 1 ел белем алдым, ләкин аңар шәйтәсем килә, безнең Кама тамагында намаз укый башлаган идем инде. Мәчет төзергә җыендылар, ният кылдылар. Буадан шушы эшчеләр, мөселманнар килеп мәчет төзи башлаганнар иде. Алар минем турда ишетеп, көндезен мәчет төзделәр, ә кичен инде мин аларга килә идем дә, алар миңа шушы гараби имланы өйрәтә иделәр, Мугаллим Фәни китабыннан. Аларның тәкъдиме булды, әйдә бәлки мәдрәсәгә китерсең Казанга дип. Ул вакытта мәдрәсәнең ректоры, Мөхәммәдия мәдрәсәсенең ректоры мәрхүм Вәлиулла хәзрәт иде. Сөйләшеп тә кайтылган иде инде, мәдрәсәгә керергә дип. Ул вакытта мин 8-нче сыйныфта укый идем. Шунда әтим белән әним белән сөйләштек тә, әним әйтә: "И балакаем, туктале, 9-нчы сыйныфны тамамла инде, шуннан соң китерсең", диде. Менә шул 9-нчы сыйныфны мин тамамладым да, Мөхәммәдия мәдрәсәсенә түгел, ә Солтания мәдрәсәсенә кергә Аллаһ Тәгалә насыйп итте. 1 ел мин анда гыйлем алдым. Мин Аллаһ Раббыма бик рәхмәтле, чөнки тормыш тәҗрибәсен, тормыш дәресен алдым, Аллаһка шөкер. Анда эшләргә дә өйрәндек без. Чөнки ул вакытта 97нче елларда бит инде шушы мәчетләрне хөкүмәт диния назаратына мөселманнарга кайтарган иде. Анда күпчелек шәһәребездә булган мәчетләргә ремонт кирәк иде. Шул ук исәптән шушы Солтан мәчетенә дә менә шунда матур итеп көндезләрен эшләп, кичләрен укып, эшләргә дә өйрәндек. Дини тәрбиядә алдык, Аллаһның биргән шөкер, дәресләрдә алдык. Менә ураза, Рамазан аенда сез ничә яшьтән шул Дәвани белән бергә уразалар тота идегезме? Әлхәмдүлилләh, менә ул мин әнимә бик рәхмәтле. Чөнки ул вакытта әле әтием дә, әнием дә намазда түгел иделәр. Гади кешеләр бит инде, эшчәннәр, шуңа карамастан Дәваниемә карап, кыш көн әле һаман да исемдә, кечкенә яшь бит әле, кыш көненнән туры килгән иде. Ул вакытта әле кыш көне бит әле, көннәр дә озын түгел, 4нче яртларда узачасың бит инде. Хәзер инде ул яшь балага инде бик теге төкерекләребезне дә йоторга куркып бит инде, теге йотмыйм әле дип бик кенә сак булып, теге тырышлык күрсәтеп, ул вакытта китаплар анда юк. Үзебезчә инде теге ничектер ураза тоткан шикелле булып йөрдек инде. Әлбәттә Дәваниебезгә карап, Дәваниебез безнең белән тормады. Дәваниебез ул Идел кырында тора иде, без инде Баклар ягында, Кама тамагында. Әмма гел шул Дәванидә булдык бит инде. Мәктәптән кайтканда әниебез һәр вакытта да авыр көннәр булуына карамастан, менә әниемә Алла рәхмәте яусын, уфтанмыйча, нәрсәңә хаҗәт инде, ул мулла булырга теләдеңме дигән сүзләр әйтмичә, сабырлык күрсәтеп, аңлап, үзе ураза тотмаса да, авыз ачырга, өстәл хәстәрли иде, ризыкларны пешерә иде, әзерли иде. Юк бар нәрсәдән.
Бәрәңге, шул сөт бит инде әйме. Күрше ханнан да тетнины бар инде безнең бер ханым, ул безнең масло заводта эшли иде инде әйме. Аларга да хезмәт хакы бирмиләр иде, әмма хезмәт хакы урынына аларга шул теге сыер майы бирәләр иде. Әни шуларны алып инде теге әҗәткә генә биреп тор инде дип шулар белән нәрсәдер итеп әйме үзенчә мәрхүм Кәим шуларны тәмле итеп безгә хәстәрләп, миңа шул авыз ачтыра иде инде. Урны җәннәттә булсын. Мәрхүм Кәим дигез әнигезне югалтыгызмы? Әни безнең китүенә менә 4нче ел була, 15нче июньдә Алла биргән булса. Әни без китте 4 ел элек. Бик авыр булды. 5 елга якын көрәште. Авырттымы? Яман шиш иде әни бездә. Ул инде шушы менә яшәештә, тормышта, менә шушы авыру 4нче балабызда йогынты ясагандыр инде. Әлбәттә, ул бит әни кеше өчен бигрәк тә авыр бит инде аны әйберне күрү. Менә шуңа күрә 5 ел көрәштек, Алла рәхмәте белән шул Рамазан аенда китте. Әтим әйтә икән, Ринат, быел да китеп булмады, ахырысы Рамазан узып китеп бара бит инде дип әтигә әйткән булган әниебез, ләкин Аллаһ Тәгалә дугасын кабул итте әниемнең. Шул 13нче июнь көне әнием җанын тәслим кылды. 14нче июньдә гүр иясе булды, 15нче июнь көне ураза гаете укылды. Менә үз теләге белән Аллаһка шөкер, үз нияте белән әйме Аллаһның хузурына шушы изге айда әниебез күчте. Һәм беләсезме, шунысын әйтергә телим, менә без имамнар бит инде, әйме вагазлар сөйлибез, бик күп мәйт затырга да, җиназада да катнашабыз, мәйт затырда да булабыз бит инде. Кешеләрне тынычландыру өчен төрле сүзләр, пәйгамбәребезнең хәдисләрен эзләнәсең бит инде, ничек кешеләрне тынычландыру өчен сүзләр матур. Җиңел әйтәсе килә бит инде. Менә шул вакытта бер нәрсәне искә төшердем. Пәйгамбәребезнең хәдисе бар, әйме, әл-җанна тахта aqdamil ummahat, җәннәт аналарыгызның аяк астында. Матур сүз юк бит. Әниләрнең аяк астында дип әйтелә, әйме. Мәгънәсен мин аның шушы әниебезнең вафатына берничә көн калганда гына аңладым, төшендем. Әни күзендә ача алмаган чакларында ята бит инде. Күзендә ача алмый инде мәрхүм Кәим. Киләмдә эштән кайтып бит инде, без аны Казанга күчергә мәҗбүр булдык, чөнки 2 атна сайын аны хастаханәгә алып барырга туры килә иде. Шуңа күрә Казанга күчердек, үзебез янына алдык әтиебезне дә, әниебезне, авыру никәшне дә. Шунда әнием инде менә шушы соңгы көннәрендә күзендә ача алмыйча ятканда, улым Ясин укалы, Ясин укыганда ничектер җиңеләеп китә хәлем дип әйтергә үзендә көч тапты. Һәм көн сайын эштән соң әнием янына барып, әйме, Ясин укыйдыр инде. Бер вакыт шул менә соңгы көннәрендә шулай килдем, әни күзендә ача алмый ята, сызлана бик каты. Коръәнне янәшәсендә ачтым да бит, үзем укыйм, үзем җылыйм. Ул бик авыр икән үз анаңа. Ясин чыгулары бик җиңел түгел. Гафу итегез, бик теге һаман да йөрәк әрни. Шунда әнием елаганымны ишетеп, күзен ача алмый. Авыр хәлдә. Аның җәрәхәтен күрсәгез, Алла үзе күрсәтмәсен. Иң куркыныч фильмнарда да аны күреп булмый. Шунда әнием үзендә мине тынычландыру өчен елмайырга көч тапты. Кулын миңа нитеп сыпарды башымнан. Елмайырга тырышты. Янәсе, улым, илаһма сабыр ит дип. Менә шунда да бит инде, әйме, үлем әшесе белән әни ята урын өстендә. Ләкин сызлануы турында түгел, баласы турында, йөрәк парәсе турында уйлады. Менә шунда аңладым мин. Шунда менә шушы мәгънәсе ни өчен Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, аналарыгызның аяк астында җәннәттер диде. Кемнең хакын беренче үтәргә кирәк дигәндә, әниеңнекен дип 3 мәртәбә атады. Менә шушы пәйгамбәребезнең хәдисен, шушы сүзләрен әнием янәшәсендә ул үлем белән көрәшеп ятканда шунда аңладым мин аны. Менә гаҗәеп булды. Шуңа күрә мин барсында да әйтәм. Намаз укыймы, әниең намаз укымыймы? Нинди генә хәлдә булуына карамастан без төрлеләр бит. Бер кайчан да әтиләребезгә дә, әниләребезгә дә тел тидермәсәк иде. Әйе, менә кайберәүләр хәтта намаз укучылар арасында да яшьләребез намазга басалар да, әти әниләренә ябышалар. Янәсе, нишләп син намаз укымыйсың, намазга басырга кирәк инде. Үз вакыты белән, үз җае белән. Үз вакыты белән, ләкин нинди генә хәлдә булуыбызга карамастан,
әти әниләребезгә авыр сүз әйтмәсәк иде. Беләсез, менә хәзерге көнгә кадәр әниемнең кесә телефонының номеры минем телефонымда. Кесә телефонымда. Хәзерге көнгә кадәр. Ни өчен дигәндә, бик хәзер алыр идем. Җыелышларда булырга туры килә, конференцияларда. Булайды шундый вакытлар әнием шалтыратканда, үзе улым сәлам сөйләшә аласыңмы, әнием гафу ит, сөйләшә алмыйм дип телефонны куя идем. Хәзер нинди генә җыелышта булуыма карамастан, кем белән генә сөйләшеп утыруыма карамастан, әгәр дә әнием шалтыратса, бер нәрсәгә карамыйчан алыр идем, әнием ни хәлләрдә дип сорар идем. Әйтәләр бит инде теге, янәсе шушы йөрәк әрнүен вакыт җиңеләйтә дип, юк. Яшәргә өйрәнәсең аның белән. Яшәргә өйрәнәсең һәм олылайган сайын, миңа хәзер 41 яшь. Олылайган сайын әнинең җитмәве, аның сүзләре, киңәшләре әйме җитмәве теге күпкә артыграк сизелә башлый. Менә вакыт әнием менә шулай әйтә иде, әнием шулай эшләгән булыр иде, әнием былай итеп юа иде, әнием шулай итеп ризыкларны пешереп хөрмәтен күрсәтә иде дип, һаман да менә әни. Теге әнине һәр вакытта да менә исебездә тотабыз, Аллага шөкер. Һәм инде менә дүртәүләшеп, әтиебездә җыелышып, һәр вакытта да туган көннәре булсын, әйме үлгән, вафат булган көннәре булсын, бәйрәм көннәре булсын, очрашып, бергәләшеп, Коръәннәр укып, дуалар кылып, менә шулай әниебезнең рухы шат булсын дип шушындый гамәлләрне кылып яшәйбез, Аллага шөкер. Жылатып тордыгыз. Режиссерны ойлап анда жылатып тордыгыз. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Кол Шәриф мәчете имамы Илфар хәзрәт Хәсәнов. Илфар хәзрәт, җылаттыгыз. Шуннан да менә тамашачылар да күңелләре тулып карап утырадыр. Сезне тыңлыйм һәм үзем бер параллель уздырам. Үзем, мин менә бу очракта ни эшлим соң? Кайчакта шуннан да соңрак шалтыратам дип әйтәм. Кайчакта перезвоню дип кенә басып куям телефонның ноктасына. Әл перезвоню булырга мөмкин 3 сәгатьтән соң, 5 сәгатьтән соң. Кайчакта шулай була, кайчакта хәзер эшкә барып җитәм дә шалтыратам дисәм, әни икенче көн шалтырата. Син әле һаман эшкә барып җитмәдеңме әллә дип әйтәйин, дәйме? Шуннан да булган чакта менә шулай әниләр гомерлек, мәңгелек дип уйлыйсың. Шулай бит. Шуңа күрә мин сезгә хәзер хәлегезне аңлыйм дисәм, ялганчы булырмын. Аны менә үз әнисен югалткан кешеләр генә аңлыйдыр инде. Аллам сакласын, әниләребезгә хәерле гомерләр бирсен Аллаһ Тәгалә. Менә режиссерыбызны уйлап монда инде хөксеп җырлый башлады. Сез монда уланда тыңлау бик авыр. Урны җәннәттә булсын. Амин. Урны җәннәттә булсын. Дугаларыгыз ризык булып барып ирешсен диләр бит инде, бит барып ирешсен. Менә бүгенге көндә әлдә сез шундый бала, менә диндә дугачы бала. Сез инде әни дигән сайын иртәнге намазда да, көндезгедә дә, икендедә дә, акшамда сез аны калдырмыйсыздыр, әлбәттә. Аның рухына дугаларыгызны җиткереп торасыздыр. Шулай бит? Әлхәмдүлиллаһ. Менә бар бит шундый кешеләр, менә мин әйтәм хәзер әти-әниләрне. Әлеге дә баягы дөньялыкта мәңгелек кебек яшиләр. Үзеңнән соң менә дугачы бала калдыру дигән әйбер башка кереп тә карамый. Шулай бит? Менә хәтерлим, күптән инде бер Коръән ашында Усман хәзрәт әйткән иде мисаң, менә искә алам дигән сүз генә дә, дуга түгел, әйме, һәр вакытларда искә алам дигән сүз генә дә, ул аларга ипи балчыгы кебек килеп җитә икән. Менә шулай иттереп, менә шулай дип сөйләдә алмыйм. Җыялар икән үзләренә дугаларны дип ишеткәнем бар иде. Бит шуннан да ике ятып бер телгә дә алмый торган балалар да бар бит, әти-әниләрен. Шулай бит? Әлбәттә, кызганычка каршы. Беләсез, менә дуга дип әйтеп куйдыгыз бит әле. Нәрсә соң ул дуга? Кайберәүләр дуга дигән сүзне ишеткәннән соң шул теге мәчетләргә кереп, шул мәчетнең ишек төбендә дуга кылып утыручы бабайлар, аннан соң күршедәге булган әбиләр дип күз алларына китерәләр бит инде. Бит безнең әти-әниләребез мулладан да, абыстайдан да дуга өмет итми. Әти белән әни үзенең йөрәк парәсеннән дуга өмет итә. Дуга. Кайберәүләр янә дуга дигән куркып калалар инде. Мин бит дуга кыла белмим. Мин бит өйрәнмәдем. Минем телем әйләнми. Кайсы җирдә безнең динебездә әйтелгән гарәп яки фарсы яисә башка бер телдә генә дуга кылыгыз дип.
бер җирдә дә әйтелмәгән. Иң мөһиме ихлас күңелең белән, шын күңелең белән бирелеп, я Раббым, менә Госман хәзрәтне әйтеп куйдыгыз бит әле, шул теге җылган сыма дип. Әйе, я Раббым, әтиемнең, әниемнең рухларын шат кыл, авыр туфракларын җиңел кыл, бездән риза булып ятсыннар, инде ялгышлыкларын истигъфара кылсаң иде дип әйтсәң, бала әйтсә, ул әти әнисенә дуа булып барып җитте инде ул иншалла. Ислам дине ул авыр дин түгел, әйме, кирәкми теге ялгышырга. Дуа ул менә синең күңелеңнән чыгарга тиеш. Күңелең белән Аллаһка ялварсаң, Аллаһ Тәгалә күңелеңә карап, ниятеңә карап, иншалла дуаңны кабул итә. Аятул Курси укы дип әйтмәде, Ясиннарны укып утыр дип әйтмәде, ләкин дуа кыл диде. Дуа. Әти әниебез өчен дуа. Әйе, дөрес әйтәсез. Бик куркыныч күренешләр бар хәзерге көндә. Кызганычка каршы аларның саны арта бара, күпкә арта бара башлады. Әй, менә шушы балаларына кирәкмәгән әти әниләр. Картлар йортына күз салсаң, картлар йортына гына түгел, мәсәлән, үз фатирларында, йортларында яшәүче әти белән әниләргә, өлкән яшьтәгеләр, олы яшьтәгеләр инде. Ә бит еллар буе, әйме, айлар буе, еллар буе әти әниләрнең хәлләрен белмичә битараф булган балаларның саны бихисап сансыз. Әлбәттә, менә бу Аятул Курси дигәннән теге әйтәләр, мин дуганы истә калдырамыйм, авыр диләр, яисә балаларга өйрәтмиләр бит. Мин шулай бер хәзрәтнең авызыннан ишеткән, мин хәтерләмим, кайсыдыр ашта ишеткән идем, Коръән ашында әйткән иде. Без балаларыбызга акча эшләсеннәр дип киләчәктә инглиз телләрен өйрәтәбез, испан телләрен, кытай телләрен өйрәтәбез. Киләчәктә менә бу кеше акча эшләсен, рәхәт яшәсен дип әйтеп. Бу теге вакытлы дөньяда рәхәт яшәүен кайгыртабыз, менә мәңгелек дөньяда ничек яшәрен бердә кайгыртмыйбыз, чөнки теге ничек әйтик инде, күп сүзлекләр ятласа ятлый, ләкин бер 6 еллык, 10 еллык Аятул Курсине өйрәтү безгә кынчыктыр кыен. Әйе. Игътибарсызлык кына бит. Әлбәттә. Адәм баласы бөтен нәрсәне булдыра ала. Аллаһ Раббыбыз адәм баласы булдыра алмаган нәрсәләрне аның җилкәләренә йөкләмәде. Инглиз телендә белсен. Француз телендә белсен. Әлбәттә. Гыйлем алырга кирәк. Ләкин әгәр дә без балаларыбызның рәхәтен, аларның игелеген, яхшылыгын күреп яшәргә телибез икән, кечкенәдән без аларны кайгыртырга тиеш. Пәйгамбәребез дә әйтә бит, 7 яшькә кадәр балаңны намазга өйрәтә башла диде. 7 яшьтән соң укырга теләмәсә кул күтәрә аласың дип әйтә. Кыйнарга дип әйтми, ләкин тәрбия кылыгыз диде. Ни өчен? Беренчедән, шәхес буларак үзенең кыйбласын дөньяда урынын таба бу дөньяда бала. Әлбәттә. Икенчедән, картаймыш көнендә әти әнисенә карата миһербанлы, шәфкатьле булачак Алла биргән булса. Һәм дөньяга бик ябышабыз шул. Шушы менә матдилек безне шырнап алды кызганычка каршы. Кайберәүләр, мәсәлән, дингә киләләр дә, намаз укый башлыйлар да, эй хәзрәт, намаз укый башлагач нишләптер хәсрәтләр дә, бәләләр дә, борчулар да, Аллаһ Тәгаләдән сынаулар да күбәйде, артты ди. Тукталып әйтәм, нәрсә өчен син намаз укырга өйрәндең соң, бастың соң намазга, нәрсәгә бастың син? Бәла, хәсрәт, кайгылардан котылу өченме? Рәхәткә чыгу өченме, мин әйтәм? Ният дөрес түгел бит. Ният Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Аллаһ Раббыбызны яратканыбыз өчен булырга тиеш, ул намаз гыйбадәт. Бит белегез, шайтан лагин, ул теге шайтан дигәч дигәнә теге мөгезле, кайраклы бер нәрсәне күз алдына китерәк түгел. Пәйгамбәребез әйтә, кан тамырларыгыздан йөрер диде шайтан. Тискәре менә начар нәрсә, әйеме, йөрер дип әйтте. Менә шушы нәрсәдә бит инде мәсәлән, намаз укучы, намаз укый башлады икән, гыйбадәткә басты икән, миңа башка сынаулар булмас, килмәс дип уйларга кирәк түгел. Бу зур хата. Дөнья ул Аллаһның барлыгына, берлегенә инанучының төрмәсе, имансыз бәндәнең җәннәтидер ди. Имансыз бәндәнең җәннәте, аңа бер нәрсә кирәк түгел, бернинди аңа кысалар куелмаган кануннар кирәк түгел, Аллаһын да белми, мулласы да кирәк түгел, анда ата-ана да ихтибар итми, ул үзенең нәфсенә, хайвани шушы теләкләренә ияреп яшәвен дәвам итә. Һәм аның ахыргы нәтиҗәсе ничек яшәде, шул булачак. Шуңа күрә Пәйгамбәребез кисәтте. Бу дөнья ул төрмә сыман дип әйтә. Теге рәхәтлеккә чыктым, мансабы бөтенебезне сыный Аллаһ Раббыбыз. Сынавсыз бәндә юк бу дөньяда. Мин бер хадис шулай ишеткәнем бар иде. Ике адәм Аллаһ Тәгалә каршына килеп баскач,
берсенә син җәһәннәмгә, син оҗмахка дип әйткәч, җәһәннәмгә бараса да әйтә икән, мин гомер буена намаз да укыдым, ураза да тоттым, нишләп мин җәһәннәмгә барам? Мин бу адәмне беләм, аны гомердә ураза тотканы, намаз укыганы булмады дигәч, Аллаһ Тәгалә әйткән, син ураза тоттың, намаз укыдың оҗмахка эләгер өчен. Ягъни ризалык, минем ризалыгым өчен түгел, мине яратканың өчен түгел, намаз укысам оҗмахка эләгәчәкмен диеп намаз укыдың. Бу адәм бер вакыт төнлә кайтканда таш кабынып җыгылып, аягын авырттырды, ләкин шулай булганда карамастан башкалар егылмасы өчен шул ташны юл читенә чыгарып куйды. Һәм шушы гамәле белән дә ул үзенә оҗмах насыйп итте дип әйтте. Бик дөрес әйтәсез. Менә сез бик матур сүзләр җиткердегез. Гыйбадат. Гыйбадат Аллаһка гыйбадат кылу нәрсәсең ул? Намаз гынамы? Ураза гынамы? Коръан укыту гынамы? Юк, гыйбадатның икенче төре дә бар әле. Башкаларга файдалы булу, башкаларга игелекле булу. Һәм Пәйгамбәребезнең хадисен менә сез китердегез дип матур. Әгәр дә мәсәлән менә урамда башкаларга кымаучаулап ята торган бер ташны алып куерлык хәлең булып, шуны алып куйсаң кырыйга, бу син гыйбадат кылдың дигән сүз, син зур савап кылдың дигән сүз. Пәйгамбәребез әйтә, әттәбәссүм садака. Үзеңнең кардәшеңә, дин кардәшеңә елмаю ул садакадыр дип әйтә. Бик дөрес әйтәсез, дөрес аңлый белергә кирәк. Намаз да гыйбадат, уразабыз да гыйбадат, Коръан укулар, зикрләр, тәсбихлар һәм башкалары гыйбадат. Ләкин икенче төрле гыйбадат та бар. Ул да булса тирә-юньдә безнең, сезнең ярдәмнәргә мохтаҗ булучыларга ярдәм итү. Ярдәм итә алмыйсың икән матди яктан. Ичмасам елмай инде дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Усаллык, явызлык кылма инде дип. Менә бу да ярдәм, менә бу да гыйбадатның бер төре. Шуңа күрә ислам динендә ничектер теге дөньядан ваз кичү юк. Бу дөньяда яшәүбез, матур итеп яши белүбез, кеше булып, кешелекле булып, ул әлбәттә безнең гыйбадатыбыз иншалла. Ул бит менә мин игътибар иткәнем бар, беләсезме, Илфар хәзрәт. Мәсәлән, шул ук машинада барасың, бит. Кемдер сиңа юл бирергә куша, үткәр әле ди. Үткәрү җибәргәнсәң, шундый рәхәт булып калу сиңа, бит. Кай чакта менә син сорыйсың, бит. Шундый усал итеп карыйлар да, шундый теге юл бирмәгәненә масаеп, бәреп, кирип, үтеп китәләр. Күңелдә шул хәтлек авыр булып кала, шулай бит инде. Яисә ашыкканда кемгәдер юл бирмәсәм дә, менә ашыгым, кемдер кирегә куша. Кай чакта элегдә бу хаталык бар бит инде, улаймы? Кай чакта инде ничектер я күрмисең, я үтеп китәсең шунда. Бар күңелдә бер кыен саны булып тора. 2 секундлык эш бит инде, ул ник үткән? Бәлкем ашыгадыр дигән уй бер 5 минут битәрләп бара инде. Бәлкем ашыгадыр, бәлкем көтеп торадыр берәрсе, бәлкем аның мәйдә хатыны авырлыдыр, бәлкем аны өйдә көтеп тора. Әллә уйлар килеп бетә шул вакытта башка. Шул вакытта мин Замира әйтер, 2 секунд бит инде, юл бирсәң буладыр бит инде, 2 секунд синең хәлик бит инде язмышыңны дип кайчакта шундый уй килә башка. Менә бу бик Замира ханым, бу бик матур уйлар. Ни өчен дигәндә, безгә нәрсә җитми? Башкалар турында хуснузан, яхшы уйлау, яхшы фикер йөртү. Әгәр дә без кемдә булса гаепләргә теләсәк, бөтен кешедән гаеп табырга мөмкин. Тырнак астыннан кер эзләсәк, табып була аннан. Була бөтен кешедән дә табыла. Без барыбыз да балалары. Ләкин Пәйгамбәрбез карагыз нәрсә дип әйтә. Кеше турында начар уйларга ашыкмагыз, аны акларга тырышырга ашыгыз, яхшы уйларга тырышыгыз дип. Менә сез дә әйтеп киттегез бит әле. Ашыгадыр бу. Бу теккә генә бәлки кирмәгәндер бит инде бу. Теккә генә юл сорамагандыр бит инде бу дип әйтү. Менә бу яхшы уйга керә Алла биргән булса, менә безгә шул җитми хәзерге вакытта. Шуның кадәр багырыбыз менә шушы вазгыятьтә яшәгәндәй менә тормышта катты ки. Усалландык менә ничектер Пәйгамбәрбез әйтә, сизенә башладың икән, йөрәгең теге багырын ката башлаганын ди. Ятимнәрнең башын барып сыйпа әле син диде. Шушы каткан багырың бәлки йомшар дип Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Менә кайда гына булуыбызга карамастан, юлда йөрибезме, дөрес әйтәсез. Кешеләр белән аралашабызмы? Начар уйларга ашыкмасак иде ул кешеләр турында, менә аларны акларга тырышсак иде. Менә шушы гамәл белән, шушы хәтта менә шул уй фикер белән без шушы җәмгыятьне яхшы якка үзгәртә алмаштыра башлыйбыз, үзебездән башлыйбыз. Менә үзебездән башлап без шушы йогынты ясыйбыз, шушы җәмгыятьнең үзгәрүенә, яхшы якка алмашуына. Ләкин инде әгәр дә без таралы бу миңа юкары әле юл бирмәде әле, мин дә бирмим әле дип масаеп, усалланып тукта керми тор әле син дип чырайларыбызны сытып барабыз икән, кемгә син яхшылык кылдың? Әлбәттә. Үзеңә генә усаллык китердең бит. Кармыңны бозасың дигән әйбер дә бар бит. Шуңа күрә
бик игътибарлы булырга кирәк. Яхшылык кылдың икән, ул яхшылык үзеңә әйләнеп кайта. Шулай. Безнең халкыбыз әйтә бит инде, карагыз. Бер рәхмәт күпме мең бәладән коткар. Бер ул бит халык сүзе генә түгел, ул безнең шушы динебездәге булган әмерләр. Рәхмәт Аллаһ ризалыгы өчен әйме эшләсин аны. Шушы рәхмәткә ирешсәң, Аллаһ Тәгалә сиңа аны үзе әйләндереп кайтара бит инде кире. Ләкин өметләнергә кирәк түгел. Кара әле мин моңа яхшылык эшләдем. Кайчан? Миңа кайчан кайтыр икән инде шуны. Менә бу дөрес түгел инде. Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш бит. Әлбәттә. Эфирдә язмыш тапшыруы безнең бик тә мәгънәле, бик тә эчтәлекле әңгәмәбез бара. Безнең бүген кунагыбыз Илфар хәзрәт Хасанов, күпләр инде Кыл Шариф мәчете имам буларак була, күпләр өчен ул безнең мөфтинең беренче урынбасары буларак та билгеле Татарстан Республикасының мөфтиятендә. Илфар хәзрәт, менә сезне тыңлыйм һәм шул хәтлек җанга, күңелгә мин шундый сафлык калам. Менә шушы һәм уйлыйм, кешеләр үзләрен никадәр мәхрүм ителәр шушы сафлыктан. Ул бит мәчеткә барып кайтсаң да, дуга укысаң да, имамнар белән аралашсаң да, шушындый бер җиңеллек, бер сафлык аласың күңелеңә. Чыннан да шулай бит. Һәм шул ук вакытта кемдер параллель рәвештә интернетта кем кайда нәрсә эшләгән, кем янган, кем баткан, кем үлгән, кемне эшләткәннәр, һәм шул хәтлек мин үзем дә яңалыкларны укымыйм түгел. Һәм сизәм, әгәр дә менә шушлар әйберләрне укысаң, шул хәтлек баса үзеңне менә шушы әйбер баса. Әйтәсе килгән сүзем шул, барыбер дә дингә якынаю, ул кешенең миңа калса нерв системасын ныгытадыр. Әлбәттә, беләсезме, Пәйгамбер Аллаһ Раббыбызның бик матур сүзе бар, сорау бирә. Җавапка ихтияҗы булмаган сорау бирә Коръәндә Раббыбыз үзе. Әлә бизикриллаһи татмаиннул кулуб. Аллаһны искә алуыгыз белән сезнең күңелләрегез тынычланмыймы соң ди Аллаһ әйтә. Әлбәттә тынычлана. Авыр чакларыбызда, хәсрәт бәла борчулар килгәндә, безгә ярдәм итә алырлык кешеләр табылмаган очракта без ни эшлибез? Аллаһ искә төшә, я Рабби, син булсаң, ярдәм ит инде. Менә шул мизгелләрдә, шул вакытларда ничектер менә теге яз көннәрдә яисә менә иртәгесен чәчәкләр ачылган сыман, әйме безнең дә шушы ябылган, капланган иманыбыз чәчәк сыман, чәчәк аткан сыман ачыла башлый. Ничектер менә Аллаһны зикр итеп, я Рабби, ярдәм ит инде, син булсаң дип әйтүчеләр бар бит инде, әйме. Шушы сүзне генә әйтүләре белән дә аларның күңелләренә тынычлык кирәк. Кайберәүләр куркалар, намазга басырга дип, тагын теге муллалар тотындылар инде, һаман шул теге җитмәде инде буларга, һаман мәчетләргә чакыралар инде, мәҗлесләр кирәк инде буларга дип әйме. Иң якын мәчет, яшәгән йортың нигезең. Мәсҗид сәҗдә кылына торган урын. Аллаһ Раббыбызга сәҗдә кылына торган урын. Куркырга кирәк түгел. Берәүләрдән сорыйсың, теге мөмкинлегең бар бит инде хаҗга барырга да, намаз укырга да дип әйткәчен, куркып калалар. Теге янәсе хәзер хаҗга барып кайтса, яки намазга басса, моның белән аралаша алмый, тегенең белән итә алмый. Бу инде шайтан вәсвәсә кыла. Күпме кеше менә шушында үзендә көч табып, иманга килеп намазга баса икән, кара әле, нишләп элегрәк шушы гыйбадәткә белмәдем, нишләп басмадым икән, шуның кадәр рәхәт бит, шуның кадәр ләззәт аласың бит, тынычлык аласың бит дип, үкенүчеләрнең саны бик күбәя, бик күп арта. Элегрәк кирәк иде. Шуңа күрә куркырга кирәк түгел, үзеңнең калбыңны ачырга. Аллаһга да кирәк түгел, Аллаһ Раббыбызга ачык, муллага кирәк түгел, әйме. Иң якын мәчетебез, яшәгән нигезләребез теге мәчеткә бар дип без көчләмибез дә. Әйме, көчләмибез, юк. Иң якын мәчетең, яшәгән нигезең, йортың, китапларыбыз хәзер Аллаһның биргәненә шөкер бар. Укыгыз, өйрәнегез. Әгәр дә нәрсәдә булса аңламадың икән, галимнәребезгә, белем ияләренә мөрәҗәгать итегез, алардан сорашыгыз. Хәзер бөтен мөмкинлекләр тудырылган, әлхәмдүлилләh. Түләүсез Аллаһ ризалыгы өчен һәр вакытта ярдәм итәргә әзер. Ләкин әйтергә телим, курыкмагыз. Курыкмагыз, менә шушы үзегезнең калбыгызны, күңелегезне, җаныгызны Аллаһ Раббыбызга ачарга. Чөнки аңа ачасың икән, шуның кадәр рәхәтлек бирә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә. Тынычлык килә күңелләребезгә иншалла. Шулай, дөрес, мин аны үземнән дә чыгып әйтә алам. 40 яшькә хәтлек, менә мин намазны бик катлаулы бирдер дип уйлыйдым.
Ул бер дә катлаулы әйбер түгел икән. Шул хәтле гади һәм шул хәтле җайлы әйбер икән. Күңелдә ой, ул бик катлаулы, бик авыр әйбер кебек тора бит. Һәм шушы минутта күпләр аны шулай дип уйлый бит. Чыннан да ислам дине бик җиңел дин һәм аны катлауландыра кеше үзе генә. Әлбәттә. Менә сез әйттегез, дин тәрбия гаиләдән дип башладык. Бит инде сез әйттегез, ул әлбәттә җәмгыятькә дә иманлы кеше булачак, әти-әниләренә дә. Һәм әйтәсем килә, ул бит әле гаиләдә иренә һәм хатынына да ышанычлы, тугры дус була дигән сүз. Андый кеше. Әлбәттә. Бит менә шушы динебезнең максаты, менә без никах укыганда Раббыбызның аятларын китерәбез бит инде. Һәм сез икешеләр Аллаһ Тәгаләнең сезгә күрсәткән мугҗизаларыннан шуңа шаһид була алырсыз. Ул Аллаһ Тәгалә сезләр ирләр янәшәсендә яна хатын-кызларны юктан бар кылды. Сез ирләр белән хатыннар кушылсыннар, кавышсыннар өчен. Һәм ушбу кавышуыгызда күңел тынычлыгына ирешүгез өчен. Һәм ул Раббыгыз сезгә, ир белән хатынга, бер-берегезгә карата мөхәббәт хисләрен, бер-берегезгә карата мәрхәмәтлек сыйфатлары белән сыйфатлады дип Аллаһ үзе әйтә. Әлбәттә. Инде гаилә турында сөйләшәбез икән, сезнең гаиләгез турында сөйләшегез әле. Җәмәгатегез белән менә сез шулай ук диндәдер дип аңлыйм инде бит. Ничек таныштыгыз һәм менә гомумән үзегезнең гаиләгез турында сөйләгез әле. Әлхәмдүлилләһ, минем җәмәгатем белән без бик матур тату гына яшәп киләбез. Ул да минем диндә. Беренче ул университет тәмамлаган иде, рус теле һәм рус әдәбияты филологы, шуңа карамастан башлангыч сыйныфларны укыта. Шулай ук Россия ислам институтында тәмамлаган кеше, әлхәмдүлилләһ, ул да Илмира исемле, әлхәмдүлилләһ, укытучы, муаллима. Һәм инде ул да гади гаиләдән, аның да кызганыч әтисе вафат булды яман шештән. Китеп барды, аны да Аллаһ Тәгалә сынады. Алар да дәваниләре белән тәрбия кылдылар. Фәүзи әбине мин белә калдым, бик иманлы, бик шундый нык гадел усал әби иде, теге юләр усал түгел, гадел усал, гаделлекне ярата торган дин әһле, иманлы бер әһл иде, әлхәмдүлилләһ, урны җәннәттә булсын. Без аның белән инде таныштык 2003 елларда. Аның әтисенең әнисе күршедә тора иде. Мин ул вакытта квартирада тора идем инде, Залесный бистәсендә, Актаныш урамында. Шунда без аның белән беренче мәртәбә бер-беребезне күрдек. Һәм инде Мәрҗани мәчетендә эшли башлагач, ул анда шулай ук теге атнага 2 мәртәбә эшкә килә иде. Анда инде дуслашып киттек. Аларга мин мәҗлескә йөри идем, аралаша идек инде. Хәзер ул да кияүгә чыкмыйчан йөри бит инде. Мин дә иланамыйчан йөрим бит инде. Хәзер бер вакыт шулай очраштык та, сөйләшеп киттек тә инде дусларча. Мин әйтәм, әгәр дә 33 яшькә кадәр әйтәм, син үзеңнең сөйгән ярыңны мин үземнекен таба алмасам, мин әйтәм, әйтәм, Аллага тапшырып шунда никахланыш. Бу инде теге мәзәк сүз булган иде. Никахланырбыз, мин әйтәм. Шунда көлештек без аның белән, шуның белән онытылды. Һәм амин дигән сәгатькә туры килде ахырсы. 33 яшь иде миңа Аллаһ Тәгалә рәхмәте илә шушы менә аның белән никахланырга Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Мин аңа бик рәхмәтле. Чөнки әнием исән булган чакларында да ул теге әниемнең теге кызы шикелле булды. Аларның уртак серләре, фикерләре, сүзләре, эшләре бар иде. Бер-берсен шуның кадәр теге аңлап яшәделәр. Һәм әнием вафат булгачтын минем җәмәгатемә Илмирага да бик каты авыр булды. Хәзер дә менә искә алабыз, сөйләшкәндә дә менә әни җитми бит, әни әйткән булыр иде дип ул да әйтеп куя. Аллаһ биргән шөкер, матур гына без менә яшибез, әлхәмдүлилләһ. Илмира белән бер-беребезне бик хөрмәт итәбез. Һәм инде ул минем терәгем, чыннан да алтын баганам. Ир кешенең гомумән холкы ул теге бик җиңел түгелдер инде ул имамның бигрәк тә, чөнки бәйрәмнәрдә дә, гаитләрдә дә, менә хәтта шушы Рамазан шәриф аенда да бит инде без идә бик сирәк булабыз, ягъни ифтарларда да, кичен шул кунарга гына кайтабыз. Шуңа карамастан минем вазифам да шундый бит әле, шуңа карамастан ул аңа бик авыр сүз юк, ләкин шуны күрсәтмичә, күркәм сабырлык күрсәтеп, шушы минем ирнең хакын шушы хаклап яши, Аллаһның рәхмәте яусын. Балалар турында бик каты кызыксыналардыр инде, тамашачылар да, мине белүчеләр дә. Балаларыбыз юк, бик күп бу юнәлештә без инде әлбәттә йөрдек тә, эшләдек тә, ләкин менә хәзерге көнгә кадәр әлегә Аллаһ Тәгалә дугабызны кабул итми. Ләкин өметебезне өзмибез, өметсез шәйтан гына. Ләкин бик күп нәрсә башыбыздан узды Илмира белән. Аны үзебез генә беләбез. Язмыштан узмыш юк. Бу Аллаһның сынавы да, кай вакыт ул да әйтеп куя инде.
Мин аны гыйбрәт өчен әйтәм, бәлки бу тапшырны күрсә бәлки ачуланыр да, ләкин әйтмишән хәлем юк. Намазда альхамдулилlah бик каты сабыр, Алланың биргәненә шөкер. Балалар да аны үлеп яраталар. Кайта да нишләпсең безгә шундый сынау бирә икән Аллаһ Таала дип, ул да әйтеп куя. Мәйтәм әйтмә, тукта, сабыр ит. Менә мәйтәм шушы сүзләрдән без синең белән сакланырга тиешле дип, аны үземдә үгетләп куям инде. Сүз юк, икебезгә дә авыр. Чөнки аның балалар күрсә мәктәптә дә әймен балалары аның үлеп торалар, теге апа дип аңа ябышалар инде. Үзебезнең туганнарыбыз арасында да әйме кичкенә генә энекәшләребез, сеңелләребез бик яратып торалар инде, апа гына дип торалар. Ләкин менә шундый язмыш, шундый сынау Аллаһ Тааладан, ләкин без сабыр итәбез, чөнки Фудайл бин Аяд хәзрәтләренең әйткән сүзе бар. Сынаулар, менә Аллаһдан килгән сынаулар, ул да булса кешенең чын йөзен ачыклый ди, ача ди. Чөнки рахат булган чакта, тамагың тук булган чакта, әйме синең чын барлыгың күренми, кешегә беленми. Ләкин менә сынаулар килгәндә кешенең чын барлыгы ачыла башлый. Иманыңның нинди дәрәҗәдә булуы, әйме ныклылыгы һәм инде теге имансызның иманы булмавы шунда күренә бит инде ул. Шулай булып, менә сабыр итеп яшибез, альхамдулилlah. Ләкин өметебез бар, өметсез шәйтан. Аллаһ Тәгалә ишетсен инде теләкләрегезне. Чөнки әлбәттә инде без бит белмибез безгә нинди тәкъдир язылган, нинди язмыш язылган. Бәлкем шуннан да Аллаһ Тәгалә үзенең сезгә карата бардыр, үзенең язганы. Хәерлесе булсын. Амин. Хәерлесе булсын, үзегезнең бәбиләрегезне сөяргә насыйп итсен сезгә Аллаһ Тәгалә. Инде тапшыру зәкерен генә ахырына якынлаша. Илфар хәзрәт, Рамазан аеның ахыргы көннәре, әйтәләр бит, ахыргы көннәре ураза тотучылар ул җәһәннәмнән котылыр, җумакка ишек ачылыр дип әйтәләр. Бигрәк тә мөһим көннәре дип әйтергә мөмкинме Рамазанның менә бу айларын, бу көннәрен? Рамазан шәриф аеның һәр көне һәм һәр төне ул бик мөһим булды. Бик мөһим булды. Аллаһ Таала Алланың биргәненә шөкер, шушы изге Рамазан шәриф айларында ураза тотырга да, авыз ачтырырга да, альхамдулилlah, таравих намазларын укырга да, изгелек, яхшылык кылырга да насыйп итте. Иң мөһиме Раббим Аллаһ Таала үзе кабул итсә иде, пәйгамбәрбез әйтә, хәсрәттә булыр шул кеше Рамазанга ирешеп тә, әгәр дә ул гафу ителенмәсә Аллаһ тарафыннан ди. Шуңа күрә без бу Рамазан шәриф аенда бик зур дәрес алдык. Сабырлыкка өйрәндек. Башка вакытта, мәсәлән, без күрмәсәк тә Рамазан шәриф аенда бик күп нәрсәләрне күрә башладык. Урамнарда, мәсәлән, әгәр дә шушы чүп савыклары янәшәсендә ризыклар аунап ятса, башка вакытта без аны күрмәсәк, Рамазанда без аларны күрә башладык, йөрәгебез әрни башлады, тәрбия алды. Күпме кеше шушы Рамазан ае хөрмәтенә тискәре начар гадәтләрен калдырдылар, ташладылар. Аллаһка шөкер. Күпме кеше намазга басты, Алланың биргәненә шөкер. Күпме кеше туганлык җипләрен, мөнәсәбәтләрен ныгытты, әти, әниләрен кайгыртты, Алланың биргәненә шөкер. Бик зур дәресләр алдык шушы Рамазан шәриф аенда, һәм иң мөһиме, хәзер менә шу Рамазан шәриф ае узар, китә ул. Киләсе елның Рамазан аена да ирешергә Аллаһ Таала насыйп итсен. Я Рабби, иншалла. Ләкин менә шу Рамазан шәриф аенда алган дәресләребезне башка айларда да файдалансак иде. Сабыр булып, матур итеп әйме, кешеләрне хөрмәт итеп, хәлебездән килгәнчә ярдәм кулларын сузып яшәргә Аллаһ Таала насыйп итсә иде. Амин, иншалла. Иншалла шулай булсын, тоткан уразаларыбыз кабул булсын, кылган дуаларыбыз кабул булсын. Изгелек кылып яшик, әгәр дә менә шушы юлдан таш алып куючылар күбрәк булса безнең тормышыбызда, безнең дөньябыз гомумән икенче төрле булыр иде. Бәхетле кешеләр күбрәк булыр иде, әлбәттә, һәм әлбәттә инде оҗмахка туры юл алучылар күбрәк булыр иде. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә бүген кич безнең белән булганыгыз өчен. Сезгә зур рәхмәт, Илфар хәзрәт. Вакыт табып килгәнегез өчен, чөнки бу көннәр бигрәк тә үзегез дә әйтеп үттегез, эш күп, мәшәкатьләр күп. Әнә шулай мәшәкатьләр белән изгелек кылып, дин юлында яшәргә насыйп булсын. Һәр барчабызга да очрашканга кадәр исән, сау булыгыз. Тагын бер атнадан күрешербез иншалла.